көннәр булды, рөхсәт итегез аларны тапшырып китәргә. Котлыйбыз сине, Рәйхан. Рафикның туган көне иде безнең беренче көнне. Илгиз Нурлыгаевичның туган көне иде берсе безнең. Ул да Асылның туган көне кайгысы. Котлыйбыз. Илшат Илфирович, әйдә синнән башлыйк. Хөрмәтле җитәкчеләр, соңгы атнаның оператив сводкасын сезгә җиткерәм. Кыскача, кузгатылган җинаять эшләре буенча. 25 нче декабрь көнне үзенең хатыны һәм балигъ булмаган балаларына балта белән үтерү гаебен, бу безнең инде өч тапкыр судимый кеше дип, аңа җинаять эше кузгатылды. 23 нче декабрь көнне шулай ук билгесез урында һәм билгесез вакытта. Бу берәр нәрсә китереп чыгармыймы соң? Условносы бар инде, пока без аны контрольдә тотабыз. 114 безнең ПДД юл кагыйдәләре бозу очрагы теркәлде. 14 факт безнең ДТП. Шуның берсе безнең кичә булды инде. Аллага шөкер, барысы да исән. Безнең Зөбәер Түк, Түке перекрестогында ике автомобиль бәрелештеләр. Әлегә хәтле барысын да легкий билет кына, барысы да БСМПга вакытында илтеп җиткерелде. Аларның сәламәтлегенә һәм гомеренә зыян алай ни түгел инде. Сәламәтлегенә генә зыян килде. Ну, бу ДТПлар буенча, әнә. Әйдә без итоиго да үткәрәбез. Әйдә анализик, дөрестән дә. Бу Зөбәер перекрестогын әйдә ясап куйыйк әле бездән. Анда лежачий полицейский да кирәктер. Әйме, знакларын да карап бетерергә кирәктер. Анда безнең часто була бит инде ни. Аннан соң ул Зөбәернең теге поворотыннан часто чыгып очалар бит инде безнең. Менә ул участокны карыйк әле без, дөрестән дә. Аны инде Актаныш буенча әйткән идем мин. Шуңа күрә яңа еллар үткәч, әйбәтләп әзерләп, Кайда күпме аның материальный ягы да була торгандыр, күпмедер средство да кирәк була торгандыр. Менә аларны без тәртипкә китереп куйыйк әле. Әйдә, былтыргы кебек, былтыр без кеше күп үтердек, Яшен батырны төгәл тотып болар күп булды. Менә аны киметү буенча әйдә, тырышыйк әле без синең белән, сезнең белән берлектә, әйтергә кирәк. Әйдә, менә ул эшләрне алып барыйк әле без 2020 нче елда. Шуны әйтермен дигәнем иртән дә әйттем инде, карап бетерергә дә, әзерләргә дә. И бер көн куеп, уртага салып сөйләшеп, башкарып чыгарга кирәк була, Илшат. Есть. Сиңа да, и сезгә дә.